Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәламлим. Бүгінгі төп темаларыбыз. Бакчачылык ширкәтләре игътибар үзәгендә тикшерүчеләр аларның барысында йөреп чыгарга җыена. Нукталы төзелешкә нукта куярлармы? Шалда төзелеш рөхсәт ителми торган зоналар билгеләнде. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Бүген никахлашу сараенда 38 пар яңа гаилә теркәлде. 10 үрнәк гаиләгә тугрылык медальләре тапшырылды. Урында Илсия Валиуллина да булып кайтты. Рөхсәт ителмәгән урында су кергән өчен штраф түләргә туры киләчәк. Бүген инспекторлар административ-техник инспекция белгечләре Алан базары янында урнашкан сулыкны тикшерде. Бирдә шәһәрдәшләр ял итәргә ярата. Кызынып кына калмыйлар, суда керәләр. Тик бу пляжда имин ял итү өчен шартлар юк. Коткаручылар да кизү тормый. Бүтін жерде балалар үшін дейлер. Все правильно. 30 ел, 40 ел менә шунда йөреймен. Менә балаларны караң, күпме күрмәй, бер начальствода күрмәй, күпме бала чага менә монда. Не благоустроить итмәйләр бу төшне. Бүген белгечләр шәһәрдәшләргә яңа кагыйдәләрне аңлатты. Ә инде иртәгәдән тыелган урында су күрүчеләр 500 сумнан 1500 сумга кадәр штрафка тартылачак. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һәм прокуратура вәкилләре Тукай районындагы барлык бакчачылык ширкәтләрендә йөреп чыгачак. Әлеге урыннар Чаллы халкының иң яраткан ял итү мәйданнары санала. Шуңа күрә бу объектларны контрольдә тоту мөһим дип билгеләделәр Гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында. Районда барлыгы 50 буа бар. Хәзер төп бурыч сулыклар янында махсус билгеләр урнаштыру, булган хаталарны төзәтү, иң мөһиме фаҗигаләрне булдырмау. На самом деле ведь много дел не надо было делать. Даже сотни тысяч расходов не надо было делать. Элементарные вопросы мы не решили, и сегодня подвергаемся. Во-первых, мы имеем смертельный исход ребенка. Во-вторых, мы не знаем дальнейшую судьбу и председателей, и тех людей, которые там непосредственно отвечают. Вы все заняты своими миллионными вопросами. Но на миг надо остановиться, и элементарные эти вопросы надо решить. Теманы дәвам итеп, инспекторлар сулыкларны тикшерүне дәвам итә. 10 яшьлек малай белән Прибрежный бакчасында булган фаҗига беркемне дә битараф калдырмады. Турбада махсус шелтәр куелмаган була, баланы аның эченә сурып алуны күрмидә калалар. Бәхетсезлек очракларын кисәтү максатыннан хәзер Кече суднолар дәүләт инспекциясе белгечләре көн саен рейдлар оештыра. Соблюдали, себя берегли. Правила на воде. Да, изучайте. Сулыкларда үзеңне ничек тотарга, нинди кагыйдәләрне үтәргә инспекторлар балаларга профилактика турында сөйли. 10 яшьлек бала белән булган фаҗига бу инде елга күлләрдә быел булган 10нчы бәхетсезлек очрагы. Нельзя долго быть под водой. Еще не надо плавать в неположенных местах. Черемушки бакчачылык ширкәтендә участокларга су буадан китерелә. Турбадагы шелтәрне даими алыштырабыз ди рәис. У нас Буа тирән түгел, барлык насысларда да шелтәрләр тора. Кешеләр буаның икенче ягында гына су керә. Тик бакчачылык ширкәтләренең берсендә дә су коенырга ярамый. Моны анышлыклар һәм махсус билгеләр күрсәтеп торга тиеш. Тик еш кына халык белә торып кагыйдәләрне боза. Инспекторлар бары тик рөхсәт ителгән урыннарда гына коенырга кирәклеген тагын бер кат искәртә. Иң мөһиме аек булырга һәм балаларны күз уңыннан ычкындырмаска кирәк. Чаллыда нукталы төзелешкә нукта куймакчылар. Һәр хәлдә бүген шәһәр советы депутатлары җирдән файдалану һәм шәһәр территориясендә төзелеш турында кагыйдәләргә төзәтмәләр кертте. Башкарма комитет җитәкчесе билгеләп үткәнчә, җәмәгать тыңлаулары вакытында шәһәрдәшләрдән рекреацион зоналар булдыру турында тәкъдимнәр күп булган. Әлеге зоналар халыкның ял итү урыннары булып санала. Иң мөһиме, бу мәйданнарда төзелеш алып барылмаячак. Предлагаем отнести следующие. Рекреацион зоналарга шәһәр магистраль проспектларының беренче линияларын кертергә тәкъдим итәбез. Һәм бу исемлектә шулай ук барлык парк һәм скверлар да булачак. Барлыгы 112 участок рекреацион зона итеп билгеләнде. Яңа кагыйдәләр бүгеннән гамәлгә кертелә. Шәһәр бюджетында җир асты җәяүлек кишүләре һәм сугба итләрне аулау өчен өстәмә финанслар барлыкка килде. Республика бюджетыннан кишүләрне төзекләндерү өчен 31 миллион сум акча бүленә. Моннан тыш бу максатта шәһәр бюджетыннан да шул ук суммада финанслар биреләчәк. Нәтиҗәдә 8 кишү яңартылачак. Моннан тыш республика сугбай хайваннарны аулау, дәвалау өчен субвенцияләрне арттыра. Нәтиҗәдә сумма 2 миллион 150 мең сумны тәшкил итәчәк.
Башкарма комитетта үзгәрешләр көтелә. Бүген бу хакта шәһәр советы утырышында билгеле булды. Үстерелешле территория, ягъни тор үсеше белән шөгыльләнүче мөстәкыйль бүлек оештырыла. Һәм яңа вазифа башкарма комитет җитәкчесенең тагын бер урынбасары вазифасы кертелә. Введение новой должности. Яңа вазифа һәм бүлек шәһәр бюджетыннан чыгымнар дигән сүз түгел. Структур үзгәрешләр өчен Республика министрлар кабинетының резерв фондыннан субсидия бүленде. Шәһәргә инвесторлар кирәк һәм без алар белән көн саен кулга кул тотынып эшләргә тиеш, диде Наил Мәхдиев, яңа бүлекнең кирәклеген ассызыклап. Республиканың Бердәм Россия фиркасы вәкилләре сайлау алды кампаниясы һәм алга куелган бурычлар турында фикер алышты. Татарстанның күп кенә район һәм шәһәрләреннән 1000-нән артык партия әгъзасы Казанга җыелды. Рөстәм Миңнеханов республика командасы Дәүләт Думасына соллы һәм зур йогынты ясый алырлык итеп тәкъдим ителергә тиеш дип белдерде. Бердәм Россия фиркасыннан депутатлыкка кандидатлар нинди проблемаларны хәл итәргә тели? Киләсе сюжетта. Татарстан күп еллар дәвамында уникаль тәҗрибә туплады. Республика уңышлы рәвештә инвестициялар җәлеп итә, инновацион технологиялар өлкәсендә лидерлар рәтендә, икътисади һәм социаль өлкәләрдәге проблемаларда шишелеш таба. Дәүләт Думасында республика командасының бурычы Татарстан тәҗрибәсен Россия киңлекләрендә куллану. Бердәм Россия сайлау алды программасын төзегәндә дә Татарстаннан килгән тәкъдимнәр исәпкә алынган. Очень важно, чтобы мы Социаль өлкәдә барлык бурычларны саклап калу мөһим. Бүген Татарстанда 30лап программа гамәлгә ашырыла. Күбесе уникаль социаль ипотека, спорт объектларын төзү, авыл клублары һәм амбулатор пунктлар төзү, сулар кертү, фермер хуҗалыкларына ярдәм итү. Очрашуда төгәл бурычлар турында сөйләштеләр. Кандидатлар командасының һәрберсенең үз участогы бар. Мәсәлән, Айрат Хәйруллин авыл халкы мәнфәгатьләрен яклый, авыл хуҗалыгы үсеше өчен җавап бирә. Чем больше государство поддерживает сельское хозяйство, тем Дәүләт авыл хуҗалыгына никадәр күбрәк ярдәм итсә, шәһәр халкына шул кадәр яхшырак. Азык-төлек күбрәк була, димәк, бәяләр арзан булачак. Бердәм Россиянең Мәскәүдә кабул ителгән программасы һәр округка да кагылачак. Икътисад, сәламәтлек саклау, кече һәм урта бизнес, үзебездә җитештерүне үстерү төп игътибар шуңа биреләчәк. 25%. Кече һәм урта бизнес 25%-ны тәшкил итә. Президент бу санны 35%-ка җиткерү бурычын куйды. Кече бизнес субподрядчы оешмалар арасында монополия шартларында да, яңа объектлар төзелешендә дә катнашырга тиеш. Төрле өлкәләрдә кече һәм урта бизнесның өлеше күбрәк булган саен, икътисад җитди үзгәрешләргә тизрәк яраклаша. мы постараемся также открыто, глаз. Сайлау алды кампаниясы ачык, ышанычлы, программалар уңышлы эшләсен өчен безгә тырышып эшләргә кирәк. Нәтиҗәләрне халык күрергә тиеш. Дәүләт Думасында Бердәм Россия депутатлары санын арттырырга телиләр. Әлегә алар 13. Сайлап алу кампаниясында республикадан 20 кандидат катнашачак. Татарстан исемлеген Рөстәм Миңнеханов җитәкли. Гүзәл Шихапова, яңалыклар. Бүген гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Ул 2008 елдан бирле билгеләп үтелә. Бәйрәмнең символы ромашка чәчәге. Көн дәвамында бүген Чаллыда төрле чаралар үтте. Мәхәббәт һәм тугрылык көнендә 38 пар никахларын теркәде. Гомумән ел башыннан Чаллыда 1500-гә якын пар гаилә корган. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 15%-ка ким. Тантаналар сараенда иң беренчеләрдән булып бүген Новиковлар гаиләсе язылышты. Квартиры пока нету. Но будем стараться, чтобы была она. И проживать свою долгую, счастливую жизнь. Әмне аерылышларга теләүчеләрдән бүген гаризалар кабул ителми. ЗАГС психологлары алар белән әңгәмәләр үткәрде. Мондый чаралардан соң берничә гаилә аерылышу турындагы гаризаларын кире алган. Коелышканда ул бик зур травма, психологический. Шуңа күрә һәр вакыт аның сәбәбен дөрес итеп язмыйлар парлар. 40%-ын характерлар туры килмәде дигән сәбәп тәшкил итә. Эшкәррәк уйласак, күп вакыт алкоголизм булырга может быть. Шулай ук семьяга башка туганнарның кысылуы. Гаилә гомер чишмәсе. Бу сүзләр бүген энергетиклар мәдәният сараенда узган кичәдә яңгырады. Бирдә 2016 елның иң яхшы гаиләләрен билгеләделәр. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев гаилә көне уңаеннан шәһәребезнең иң матур парларын бергә җыйды. Мәхәббәтләренә тугры булган өчен аларның һәр кайсына медальләр тапшырдылар. Тазовлар гаиләсе бәхтен саклап калу серләрен безнең иҗат төркеме белән дә уртаклашты.
Hürmetli Habib ağa, men sizni bugun gaile hem to'g'rilik kuni bilan qutlayman. Rahmet kızım. Büyük zor rahmet sana kızım. Әби бабаларын бүген бәйрәм белән котларга оныклары килде. Тазовлар 55 ел бергә иңне-иңгә куеп яшиләр. Сарман районы Ләкә авылында табышып кавышалар. 3 балалары, 5 онык, 4 оныкчыклары бар. 2014 елда булып узган республика күләм иң үрнәк гаилә номинациясендә дә аларга тиңнәр булмады. Бергә яшәүнең сире татулыкта инде беребезгә-беребез жол куябыз. Ул мен әйтә, мин тыптын торам, мин аңа әйтәм, ул тыптын тора. Шулай яшәгез инде. Гаилә тату булып яшәү өчен береңне-берең аңлап яшәргә кирәк. Ул юктан гына тавыш кубарып йөрү әйбәт нәрсә түгел ул. Ул әгәр дә тату буласың икән, береңне-берең тыңлап яшисең икән, тормыш әйбәт тә бара, узакка да бара. Таркалмый ул тормыш. И балалар кирәк тормышта. Балалар тормышның тоткасы. Бүген Тазовлар гаиләсендә икеләтә бәйрәм. Алар бүген энергетиклар мәдәният сараена мэр белән очрашуга чакырылды. Аларга тугрылык медальләре тапшырылачак. Мне хотелось бы сегодня в этот праздничный день еще раз поздравить и пожелать нашим челнинским семьям настоящей любви, настоящей верности, верности своему городу, своей семье, своей родине. 25 ел бергә гомер кичергән шәһәребезнең иң үрнәк 10 пар гаиләсенә бүген тугрылык медальләре тапшырылды. Татарстан буенча 70 гаилә бүләкләнә. Biz bari Yıldız bilen yaşayız 45 yıl, bu yıl 46 yıl gitti dekabr ayında. 30 dekabrda 45 yıl kıldı. Семьяда türlü şaklar bula deyip sililer, men olay türlü şaklar buldu. Nindidir soğut savaş altırayı degen sözge karşı bizim андай bir kaşında bulmadı. Үйленген вакытта мен аңладым, үземә бик зур гына йөкләмә алганлыгымны. Һәм һәр вакытта үземнең настроениемнең нинди булуына карамастан бу йөкнең барлыгын бер вакытта да онытмадым. Шуның өчен беренчедән, икенчедән безнең фәниянең дә, минем дә нидә гаиләбездә шундый тәрбия алганбыз. Бер-береңне ихтирам итү. Бер-береңгә тугрылыклы булу, иң беренче бер-береңне тыңлау, бер-берең белән исәпләшеп, сөйләшеп, киңәшеп яшәргә кирәк һәркем. Шул вакытта гына кеше семья тату, матур и узак яшәргә мөмкин. Медаль алуның үз критерийлары да бар. Гаиләләрнең ширек гасырдан артык бергә яшәүе, балалары һәм оныклары булуы, шәһәр үсешенә үзләренең өлеш кертүләре шарт. Илсия Валиуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ел сайын матурлык дөньясында үзгәрешләр булып тора. Косметологлар, визажистлар мода артыннан күзәтә, яңа технологияләр куллана. Бу җәйдә гүзәл булу өчен нәрсәгә игътибар итәргә? Белгечләр фикерен хәбәрчебез тыңлады. Прическа, маникюр, массаж, үзеңне яхшы хис итү өчен диңгезгә юллама. Буларның барысын да Ларкон тәкъдим итә. Ул 18 ел дәвамында шәһәрдәшләрне матурлык һәм туризм дөньясында яңалыклар белән сөендереп тора. Бүген Чаллыда 4 матурлык салоны һәм 2 туризм агентлыгы Ларкон исемен йөртә. Казан һәм Киров шәһәрләрендә дә оешма филиалларын булдырган. Осталар уңышның сыры гади. Бары тик эшеңне яратып башкарырга кирәк. Это самая процветающая компания на сегодняшний день в нашем городе. Мы самые лучшие, самые долговечные, и все наши клиенты – это самые любимые клиенты на свете. Всякое пришлось пройти за 18 лет, мы все прошли, Лариса Александровна выстояла, она молодец, она чемпион, Ларкон лучший. Ларкон матурлык салонының 18 яшьлек туган көне уңаеннан иң яхшы хезмәткәрләрне билгеләделәр. Иң ышанычлы тәҗрибәле 18 белгечкә кубоклар тапшырдылар. Клиентлар өчен дә бүләкләр әзерләгәннәр. Ел дәвамында алар оешма сайтында һәм ВКонтакте социаль челтәрендәге төркемдә үз фикерләрен калдырды. Очраклы рәвештә иң яхшы останы һәм клиентны сайладылар. Аларның һәрберсенә 18 000 сум күләмендә бүләк тапшырдылар. Бүләк уйнату дәвам итә. Моның өчен Ларкон матурлык һәм туризм үзәге күрсәткән хезмәттән кулланырга һәм интернетта үз фикереңне калдырырга кирәк. Киләсе туган көндә 19 000 сумлык бүләк уйнатылачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Бірнеше минуттылық кіне Мәскеуде Ефәк юлы 2016 ралли старт алды. Маршрут Россия, Қазақстан һәм Қытай илләрін үз ішіне ала. Раллида біздің КамАЗ мастер командасынан 5 экипаж қатнаша. Шунысын да есігізге түшірем, дүния көлем тынылған узышчылар шолы ашада узашақ. Алар белән якшәмбе, ягъни 10 июльдә Азатлык мәйданында очраша аласыз. Беренче машиналар шәһәргә 11дә килеп җитәчәк. Бүгінгі менә шулар, мен сіздің белән саубулашам, елларыгыз файдалы һәм күңелле үтсен.